Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле караучылар, безнең тамашачылар. Инде ниһаять Фарук тапшыруның Фарук подкастының безнең чираттагы чыгарылышы. Сезне монда без сәламләргә шатбыз. Һәм инде күргәнчә суайк безнең бүген яңа тема, яңа кунаклар. Һәм инде иң беренче алар белән таныштырырга рөхсәт итегез. Монда уң ягымда Айдар Хазрат Карибулин, Казан Ислам университетының гарәп теле һәм гуманитар фәннәр кафедра мөдире. Монда инде минем шулай дигән күбрәк тарихчылар ягы шулай урнашты. Илдус абый Заһидуллин, тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең исламны өйрәнү үзәге өлкән фәнни хезмәткәре. Ассаламу алейкум, Илдус абый. Һәм Илсур абый Нафиков, Минемчә, инде элегрәк хәтерли ТНВ караучыларына күбрәк таныш булган шәхес. Казан Федераль университетының укытучысы, остазы, тарих фәннәре кандидаты, доцент. Ассаламу алейкум, Илдус абый. Алейкум ассалам. Илдус абый безнең профессор, шуңа күрә теге Илдус абый янында без Илдус абыйның укучысы. Илдус абыйның укучысы, әлбәттә билгеләп куярга кирәк. Һәм хөрмәтле тамашачылар, үзегез күргәнегезчә, бүген бездә шундый бераз академик тарихи состав, тарихчылар составы әлеге тапшыруда һәм темада безнең шуңа кагылышлы, ул да булса татар дин галимнәре. Аларның хезмәте, аларның хәзер вакытта мирасы. Сүз дә юк монда, минемчә, төрле яклап бу мәсьәләгә килә башларга мөмкин. Кем алар, ничә гомумән безнең һәр вакытта татар дин галимнәре барланган. Чөнки барбер безнең бу тапшыруның караучылар алар киң җәмәгатьчелек, бәлки кайберәүләр тарих белән дә артык кызыксынмаган, әмма кимендә гомердә бер тапкыр да булса Шихабеддин Мәрҗани, я Ризаддин Фахретдин, я Галимҗан Баруди исемнәре ишеткәннәре бардыр. Әмма сүз дә юк, алар белән генә без менә шул татар дин галимнәрен алар гына дип сүз дә шикли алмыйбыз. Монда соннар дистәләгән дип әйтсәм дә бәлки ялгышын бәлки йөзләгәндәй дип әйтергә дөрес булыр. Чөнки әле кайбер исемнәрен әле безнең үзләре татарлар да белеп бетерми, аларның хезмәтләрен һәм сүз дә юк, минемчә бу безнең тапшыру дәвамында бүген әле ачыкланыр. Татар галимнәренең халыкара дәрәҗәдә зур һәм әһәмиятле урын алганнары. Шуңа күрә монда минемчә бәлки дөрес булырдыр менә шул хронологик вакыт мәсьәләсе буенча башлау һәм шул минемчә билгеле булган галимнәр, киң җәмәгатьчелеккә дип әйтик. Алар бит инде 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башы. Әмма татар дин галимнәре шул заманда гына танылган булган дип әйтү дөрес түгелдер. Бәлки монда Илдус абый сезгә иң беренче сүз бирәсе иде. Гомумән менә татар дин галимнәре исәпләгәндә без кайсы гасырдан, кайсы чордан башларга тиешбез? Без рәхмәт. Менә бу мәсьәләгә күчкәндә беркадәр методологик мәсьәләләрне сөйләп үтәсе килә. Беренче чиратта, менә соңгы 30 елда безнең җәмгыятьтә искиткеч зур үзгәрешләр булды. Беренчедән менә атеистик җәмгыять таралды. Һәм без дөньяви җәмгыятькә күчтек. Менә дөньяви җәмгыять эчендә барган үзгәрешләр соңгы бер 10 ел эчендә сыйфат үзгәрешләренә күчте. Менә шуларның иң мөһиме, иң зурысы, иң әһәмиятлесе ул да булса безнең Татарстанда һәм Россия күләмендә мөселманнарның дини, мәдәни автономиясы иште. Менә без беләбез инде 1918 елда Совет хөкүмәте дәүләт диннән, дин дәүләттән дигән декрет чыгара. Аерылу турында. Бүген дә ул көчендә. Һәм менә ниһаять 2010 елдан 20 ноябрь федераль указы нигезендә, закон нигезендә дини оешмаларга элек аларның карамагында булган мәчетләр, гыйбадәтханәләр, мәктәп, мәдрәсә биналары кире кайтарылды. Менә бу процесс безнең республикада да бик матур барды, һәм инде бу көндә кайчандыр манаралары киселгән мәчетләр ремонтланды, алар гөрләп эшләп торалар, аларга халык йөри, якшәмбе көнне мәктәпләр эшләп килә. Әйтәсе килә, һәр бер
яшьтәге Татарстанда яшәүче мөселман үзенә мәчеттә бер шөгыль таба, төрле яшьтәгеләргә төрле уку йортлары, уку программалары тәкъдим ителә. Менә без бит инде аспирантурага кергәндә әле совет заманы. Ул вакытта без татар дин әһелләренең мирасын, ул татар халкының мәдәни мирасының аерылгыс өлеше дип өйрәндек. Ушыннан да шулай. Ким баштапта караганда без аны бүгендә шулай сөйлибез. Ләкин менә 1550 елга вакыйгадан соң һәр җәмгыятьтә дөньявилыкны алга сөрә торган морзалар, дворяннар катламы бездә бик каты кырыла, һәм инде аларга бик соңлап кына дәрәҗәләрен бирәләр. Инде мөлкәтләрен югалткач гына һәм алар менә безнең җәмгыятьтә, татар җәмгыятендәге 17нче гасыр, 18нче гасырда, хәтта 19нчы гасырда башка этноконфессиональ җәмгыятьтәге бурычны үти алмыйлар. Чөнки алар юк. Аларның авторитетлары юк. Җәмгыять аларның дәрәҗәләрен күтәрергә бирми инде, шунда шулай дигәнме? Җәмгыять аларны Россия күләмендә дә кануннар буенча аларның дәрәҗәләре юк. Байлыклары да юк. Тәэсир итү өчен бит инде нинди булса бер үсүнлек кирәк. Һәм менә шартларда дин әһелләре шушы вакуумны тутырып, безнең җәмгыятебезне дини итү буенча бик зур эш башкаралар. Безнең менә дини җәмгыять, шуңа күрә әйтәбез инде 16, 17, 18, 19 йөз уртасына кадәр татар иҗтимагый тарихы ул безнең дин әһелләренең язган хезмәтләре дибез. Башкасы юк чөнки. Менә шуны шәеп караганда татар галимнәренең дин әһелләренең язган хезмәтләре алар һичшиксез татар иҗтимагый фикеренең, татар мәдәниятенең нигез ташын тәшкил итә. Һәм менә шушы дин әһелләренең балалары киләчәктә модернизация башлангач, шулай ук татар зыялылары булып, татар иҗат әһелләре булып киттеләр. Ягъни менә шушы безнең элита ул киләчәктә дә безнең мәдәниятның барышын, аның тизлеген, үзенчәлекләрен билгеләде. Менә беренче үзгәреш дигән әйбер ул да булса дини мәдәни җәмгыятьнең. Ул бит инде дәүләти, дөньяви җәмгыять һәм дини җәмгыять бездә бара ул. Һәм аның вакытында уже мәктәп мәдрәсәләре бар, үзенең программалары бар. Менә бит меңнән артык мәчет бар. Алар барса шушы дини мәдәни җәмгыятебезнең менә автономияның элементлары. Һәм менә без инде моңарчы дөньяви җәмгыятьтә яшәгән галимнәр, менә без Фәннәр академиясының институтларында эшләгән галимнәр өйрәнелгән мирас татар халкының гомуми мирасы дип, аның бүгенге көндә хуҗалар табылды. Аның хуҗалары менә шушы инде 1926 елдагы кырыс кануннар нигезендә киселеп калган, маргиналга чыгарылган, андан соң дошман ителгән дин әһелләре бүгенге көндә. Алар Мөхәммәд пәйгамбәрнең миссиясын дәвам итеп, динне тараталар, әхлакка өйрәтәләр. Һәм менә нәкъ менә шушы, чөнки алар бүгенге көндә шушы дини җәмгыятьнең элитлары табылды һәм аларга багышланган булып чыкты бу әйберләр. Икенче мөһим әйбер менә бүгенге көндә дини мирасны чыгару буенча кагылышлы дип әйтәсе килә минем. Ул да булса менә бездә история ислам татарский богословский мысль дигән серия чыкты. Беләсездер, 2005-тә 8-гә кадәр бик актив рәвештә Мәрҗани, Курсави, 2 том Мусабиев чыкты, шулай бит. Бу тагын кемдер чыкты әле 5-нчесе. Абдурахим Утзамани. Утзамани бер том чыгарды, адыган Курсави. Әйе. Менә ул вакытта татар мәктәпләре гөрләү шәп килә. Хәзер 2017 елдан соң васыят үзгәрде. Бит алып карасаң, тарихтан, ислам тарихынан алып карасаң, башта ислам дине гарәп теле булган. Аннан соң аңа килеп кушылган фарсы теле. Төркиләр арасында тарала башлагач, төрки халыкларының телендә ислам теле булып киткән. Һәм менә алып карасагыз 19-нчы, 20-нчы ел башында татар әдәби теле ул ислам теле булып яшәгән. Шуның аркылы безнең халкыбыз ислам дине бөтен төрки халыклардан. Менә бездә бит төрки халыкларда, ләкин менә бездә бит ул акрынлап 19-нчы елга тагыннан акрынлап татар
сөйләм теленә күчә бара. Шуңа күрә без аны аерымлап алабыз. Ягъни һәр кеше үз теләгән анда дин әһелләре туган телләрендә аңлаткан халыкка. Менә бүгенге көндә хәзер бит ситуация шундый. Менә урысча китаплар чыга, ягъни параллельно татарча чыгарга дигән көн тәртибе килеп туды. Чөнки дини мәдәни автономия бит ул үзе хәл итә. Нинди телдә эшне барырга? Бу зур хокуклар бар. Безнең элекке традицияләр дәвам итеп, безнең дин әһелләренең хезмәтләренең язганнарын дәвам итеп, менә 19-нчы йөз азагы 20-нчы йөз башында дәвам ителәчәкме, юкмы? Менә бүгенге буын дин әһелләреннән бүгенге менә безнең ачылган уку йортларындагы мөгаллим мәдрәсләрдән тора. Бу менә бу методологик мәсьәлә, ул актуаль һәм аны тиз арада хәл итәргә кирәк. Өченче мәсьәлә менә 1922 елда мин рәсәй утырам бугай инде. Хәзер әйтеп бетерәм дә бәлки кисерсез инде. Юк, безгә тыңларга сезне рәхмәт. 22 елда анда бит инде Кайым Насыйриның 20 елда яшендә үлүе уңаеннан Бартел фондларынан таптылар аны басылган хезмәтләрен. Менә шунда археология дигән бүлек, археолог материал дигән бүлекне Гайыз Габайдуллин бастырып чыгарды инде. Анда сүз бара инде Зия төбәгендәге, өязендәге татар авыллары турында. Һәм үзенең югары шардан авыл турында яза. Нәрсә дип яза ул? Халыктан сорашып. Менә ди шушы безнең бит инде дини зират ишканча кадәр абзагайлар булганнар, шулай бит инде, ягъни халык тарафыннан сайланып куелган, ләкин хакимият тарафыннан танылмаган булганнар булганнар. Менә шуның нәселенә бер вәкиле сөйли инде Җәгъфар исемле, ана энекәше була Сәлам исемле. Алар 19-нчы йөз, 17-нче йөз азагында мулла булып торалар. Ягъни авылда Шул Шырдан авылында. Әйе, югары Шырданда. Бу булган хәл. Алар мәчет төзиләр, бөтен гыйбадәтләрне, Коръән мәҗлесләре үткәрәләр, исем кушалар, сөннәткә утырталар, малайларны, яңа туганнарны, мәйетне саталар. Һәм менә шулай бердәм җәмгыять булып яшәп ятканда 1721 елда Петр I кертә рекрут дигән хезмәте дигән. Һәм инде анда ул вакытта инде авылга шул анда 1000 кешедәнме шунда инде 5-6 теге соғыш булган елларда уннан артыграк кеше алдырган булганнар. Һәм авылларга килә башлый повесткалар, билетлар барырга сугышка. Армияга бару гомерлек. Ягъни син өйләнгән булсаң, гаиләң белән кала, әтиәнең кала карт була. Һәм әлесе үзең кайтасың билгеле түгел. Теге гарипләрне кайтырга мөмкин. Ассоя солдат дигән ставка белән, статус белән. Һәм менә шулай гүрләп яшәгән авылда шушы билет эләккән татар егетләре чукына башлыйлар. Чөнки Петр I указы бар, аңа 3 елга льгота бирелә бөтен үтәлмәскә, ә монда инде армиядан калып алсаң гомерлеккә. Икәүләп килеп агайлы тирәсендә йөреп вәгазлап карыйлар, нәтиҗә юк. Хәзер инде мәчеттә вәгазлый башлыйлар, нәтиҗә юк. Менә шушында анда 2 ел эчендә, яки 4 ел эчендәдер авылда шундый чукынучылар, аны бит артыннан законнар буенча гаиләсе дә чукына. Балалары Балалар арта башлагач, Җәгъфар үзенең энекәсенә әйтә, булар чукына бетәчәкләр бит. Диде, чираттагы менә шул билет килгәч, шуны ала да үзе китә армияга. Нәзер итеп калдыра. Инемди, мәктәп аш. Укыт. Авыл бетәчәк. Һәм әйтер югары Шырданда бит анда теге 20-нче башында гына чыгалар мөселманлыкка. Шушыны төркем бар. Яңа крещенлар алып калалар. Ягъни нәрсә булып чыга? Теге фәнни итеп әйткәндә егетләр. Менә теге авылдага булган коллектив җаваплылык рекрут хезмәте килгәч шәхси җаваплылыкка кала. Менә шушы әйберне безнең дин әһелләре аңлап алып, улагайларның, абзагайларның инде ялгышын. Алар аша башлар мәктәп. Менә теге Карл Фуксның китабы бар. Казанский татары этнографическом отношениях дигән укасыздар. Ул инде китапны язу өчен татарлар белән катар аралаша һәм муллалар белән дә аралаша. Һәм шунда бер мулла әйтә: "Бездә үзебезнең мәдрәсәдәге иң яхшы укучыларны
интерешларын сойлап алып, Орта Азияга җибәрә укырга ди. Мәдрәсәләргә инде. Мәдрәсәгә, ягъни бу әйберне шиләр, булар сойлап алалар, байлар җибәрәләр. Ул бит инде крестьян малай, аны кая акчасы булсын. Системага салынган. Итеп, кайтарып, алар мәдрәсәләр ачып, тиз арада менә 19-нчы елдан карыйсың, анда инде армияга барам дип чукынган кеше юк. Ягъни нәрсә була? Нәрсә килеп чыга? Алар менә шушы шәхси мөстәкыйльлекне шушы башлангыч белем биреп, кабат коллектив мөстәкыйльлеккә алдыра алар. Ягъни хәзер инде ул армияга бар чукынып атаны карым дисә дә атаны каршы. Авыл алдында хурлыгы ни тора? Күрше каршы, җәмгыять каршы. Ул инде шушы җаваплылык белән менә безнең бүгенге хәл шушы урбанизация аркасында инде ул коллектив җәмгыять җаваплылык бәлки авылларда бардыр. Шәһәрләрдә бит шәхси җаваплылык. Шәхси җаваплылык һәм аны бит менә шушы һәр кешегә барып җитмичә, белем бирмичә, һәм менә шушы безнең мирасыбызны шушыны файдаланып кайтармыйча үзгәртеп булмый. Шуны тотып торыйм. Юк, шуннан. Юк, менә бу шундый актуаль әйберләр. Ул яктан караганда заманында хәтта бары тик дини мәдрәсәләргә генә түгел, 19-нчы гасырдагы үрнәкләргә теге караганда, иң яхшы укыган мәдрәсәләрдә, мәктәпләрдә яхшы укыган студентларны хәтта профессиональ юнәлештәге университетларга да җибәргәннәр. Урал регионына караганда металлургия белән шөгыльләнгән факультетларга балаларны укырга җибәрәләр. Ул вакыттагы байлар, чөнки кайтканнан соң алар инженер буларак аларның җирлекләрендә эшли башлыйлар иде. Һәм шул балаларга акча биреп стипендияларын түләп җибәрәләр. Шундый үрнәкләр дә бар. Менә аларның татар дини белеме нигезе инде шул алар башта беренче имтихан дип әйткәндә, алар бит беренче белемнәре мәхәлләдәге баштан мәчетләрдә, оннан соң мәдрәсәләрдә алалар. Мәчеттә, мәдрәсәдә белемне алганнан соң мәхәлләдә кешеләр аңлый башлый. Бу егетләр, бу сәләтле егетләр, ягъни буларны университетка җибәрә алабыз. Ләкин гаиләнең мәсәлән җитәрлек кадәр чыгымы юк, я акчасы юк. Шуннан инде менә сәүдәгәрләр җыелып стипендияларны барлыкка китереп, шул стипендиялар белән балаларны Мәскәүгә, Санкт-Петербургка җибәрәләр. Ул вакытларда җитди уку мәркәзләре анда иде. Менә шундый үрнәкләр бар. Менә җәмгыять бар, коллектив җаваплылык бар, аның лидерлары бар, алар җаваплылык үзләренә алганнар һәм шуны алып баралар. Менә шул. Шунысы системага салынгач, монда бит инде үзегез дә сизми калганда кебек, шундый зыялы галим кешеләр үзләре килеп чыга кебек, именно шундый теге алар менә бу системаны ничектер узып нитеп. Ул бит иҗтимагый институт кебек барлыкка килә. Менә без хәзерге вакытта сез берәр инде конкурска яисә берәр инде грант буларак үзегезнең фәнни проектларыгызны тапшырганда, анда бер жюри әгъзалары бар. Алар карап бара. Әмма дә ләкин ул жюри әгъзалары бар тик синең фәнни ягыңны тикшерә алалар. Әмма даими буларак сиңа инде булса ярдәм бирү өчен аны җәмгыять карый. Чөнки бу җәмгыять, бу мәхәллә сине кичкенәдән белә. Син ничек үстең, мәхәлләдәге олылар белән мөнәсәбәтләрең ничек бара, гаиләдә әти-әниләрең белән ничек гаиләдә мөнәсәбәтләрең бара. Буны барысын күзгә алып, алар инде булса да менә шундый карар барлыкка китерәләр инде. Бездән мәсәлән, яисә безнең имамыбыз олы яшьтә, безгә дәрәҗәле, укымышлы бер имам кирәк. Бу егетебез сәләтле егет, без аны югары белем мәдрәсәсенә җибәрик дип бер карар барлыкка килә һәм аны мәхәллә җибәрә. Бу мәхәллә системасы була. Мәхәллә системасы. Без шул юнәлештә барабыз бүгенге көндә. Һәм бу мәхәллә системасын торгызу бик тә авыр бер яктан караганда. Чөнки мәчетләрнең күбрәк Советлар Союзы вакытында мәхәлләдә мәчетләрнең санын аз булу сәбәпле кешеләр бит электән кайда җыелдылар. Мәсәлән, җомга көнендә, җомга намазында, ниндидер булса да бер Мәүлид бәйрәмнәрендә, Курбан бәйрәмнәрендә күбрәк яисә ниндидер булса бер имамның килүе, дәрес бирү, вагаз укуу кебек чараларда барысы мәчеттә җыя торган. Аның мәсәлән, ул бит хәзерге вакытта без аңа мәчет дип бер исем кулланабыз. Мәчет. Нишен без анда сәҗдә кылабыз. Гарәп теленнән килгәндә сәҗдә кыла торган бер урыныбыз, гыйбадәт кылган җиребез. Әмма дә ләкин олы мәчетләргә
олы мәчетләргә без аларга җәмигъ мәчет дибез. Мәсәлән, җәмигъ мәчет ул теге олы зур мәчет мәгънәсенә килә. Төрки телендә мәсәлән хәзерге вакытта мәчет кичкенә бер бүлмәгә мәчет сүзе кулланыла. Зур мәчетләргә җәмигъ сүзе мәчетсез аерым бер сүз буларак барлыкка килә. Ягъни шул яктан караганда бу бары тик бер социаль яктан караганда кешеләрнең гыйбадәт йөре генә түгел. Аллаһ Тәгаләнең йорты гына гыйбадәт өчен генә түгел. Шул ук очракта кешенең белем алу, ниндидер булса проблемаларны уртаклашу, кешеләр белән килеп сөйләшү, имамнар белән киңәшләшү, шундый социаль бер институт. Һәм шуның янында мәхәлләләр барлыкка килә. Кичкенә сабый егетләр бер-берләре белән мәчеттә танышалар. Мәхәлләдә уйныйлар, бер-бергә мәчеткә баралар. Башка мәчетләргә йөремиләр. Ничен? Чөнки һәрбер кеше үзенең мәчете белән кайгырта. Аның ниндидер булса да төзү проблемалары барлыкка килә. Ниндидер булса ярдәм мәсьәләләре барлыкка килә. Хуҗалык мәсьәләләре белән. Барысы да шуның ишендә булуы сәбәпле шуны тырышып торгызу ниендә булып торалар. Үзенә күрә элекеге вакытта була бит инде теге хәзер яңа вакытта әйтәләр нинди теге кворкинг кворкинглар ниләр. Ул менә элекеге вакытта миңа калса ул теге кешенең гыйбадәт кылу урыны гына түгел, ул аның бөтен тормышы шунда уза. Тормышы узганлыкка күрә ул аның шөгыле дә, хобби һәм башка ул анда теге бөтен яшәү рәвеше үзенә күрә. Менә бит кызыклы мәсьәләләрдән берсе дә шу, Илдус абый күбрәк әйтеп китер. Узун заманнар эчендә кызганычка каршы 16-нчы гасырның урталарындагы вакыйгалардан соң узун 200-гә якынлык бер заман эчендә татарларга таштан мәчет салу рөхсәте юк иде. Чөнки ширкәләргә генә яраган. Ширкәләргә генә ярый. Бу ни өчен бу шушылай дип тоелган? Безнең татар милләтенә мәчет агачтанмы, таштанмы ул кадәр мөһим түгел. Әмма дә ләкин әллә нинди берәр проблема барлыкка килү сәбәпле беренче хәдәфләр, беренче максат теге татар милләтенә ништер булса да бу аның үзенең баш калдыру яисә үзенең бер фикерен барлыкка китерүен бастыру сәбәбен ничек бастыралар иде? Мәчетләр юкка чыга иде, агач мәчетләр. 18-нче гасырның урталарында ул рөхсәтне алу белән бергә мәчетләр күбрәк зур гыйльми мәркәзләргә әверелмәyə башлады. Чөнки моннан бу вакытка кадәр мәчетләр үз укыту программасын алып баралар, ләкин аларның ниндидер булса гарантия мәсьәләсе юк. Ягъни бер көндә ул мәчет юкка чыгу мөмкин иде. Заман үткәннән соң әлбәттә алар шушы хәлгә киләләр. Менә монда без хәзер күбрәк менә шул 16-нчы, 17-нче гасырны дип әйтәбез, әмма бит инде барыбер менә шул әгәр дә шул безнең дини татар дин галимнәренә кайтсак, монда бит безнең Болгар чорында игътибар итәргә кирәктер. Чөнки инде шул вакыттан бит инде ул 8-нче, 10-нчы гасырларда ислам дине безнең җирлектә, безнең әби-бабаларыбыз арасында таралуга ул вакыттан да бит инде менә шул Идел Булгарстан дәүләте территориясендә гыйлем алу мәсьәләсе дә күтәрелә бит инде. Ул яктан башлаубыз мөмкин, әмма дә ләкин ул шорларны караганда җитди бер рәвештә без ни рәвештә тәхмин итә алабыз. Менә шушы бер яктан караганда менә 17-нче, 18-нче гасырларда билгеле бер дәрәҗәдә безнең мәсәлән дини мирасыбыз барлыкка килә, җыела. Димәк, ул буш җирдән генә башламый, аның алдагысы да булырга тиеш. Һәм әйтергә кирәк, менә ул Болгар чорында чыннан да бик тиз арада үзебезнең галимнәр барлыкка килә. Менә Сөләйман бен Давыд Әл-Саксияның китабын Болгар Ислам академиясе галимнәре тел әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре белән бергә эшләп чыгардылар. Иң бурынгы булып шутлана бит әле ул, әйме? Менә без 21-нче гасырның 23-нче елында яшибез. Менә 21-нче гасырда татар халкының иҗтимагый фикере үрнәге буларак бу иң зур казаныш менә. Киләчәктә ничек булыр? Мондый казанышның әле булганы юк, ул шундый зур вакыйга. Һәм иң сөендергәне ул да булса бу китапның һәм татарча, һәм русча, һәм оригиналда 3 телдә басылып чыгуы. Ягъни менә бу көндә Болгар Ислам академиясе фәнни үзәкләр һәм монда эшләүче
һәм фәнни китапханалар белән хезмәттәшлек корып, анда эшләүчеләр белән хезмәттәшлек итеп, менә шундый академик дәрәҗәгә китап чыгара башлады. Менә бу безнең Сулман бер Давыт Асак. Ягъни бу анда инде әле аны хәзер инде тагын бер мәсьәләгә әйтмичә булмый. Китапны кулга алгач, ул да булса китап чыкты, бит китапны бит әле фәнни әйләнеш кертергә кирәк. Менә шушыны кертә алырлык галимнәр үстерергә кирәк һәм инде шушы әйберләрне, шушы вакыттагы чыганакларны өйрәнеп, ул вакыттагы татар халкының мәдәниятен күрсәтү мәсьәләсе әле безнең күз алдында тора. Ягъни бу бит инде аңларга кирәк, бу бит академик хезмәт. Үч телдә чыккан ае. Үч телдә чыккан академик хезмәт һәм инде шул бу 13-нче 14-нче гасырда бу 12-нче гасырның уртасы. 12-нче гасырның уртасы, 12-нче гасырның уртасы, хәтта бу инде минем как раз чәчәк аткан вакыт. Һәм инде менә ул вакытта инде шундый дәрәҗәдәге хезмәтләрнең чыгуы, ягъни шундый дәрәҗәдәге кешеләрнең булуы безнең җирлектә. Именно без димәк укыту системасы булган. Монда галимнәр булган. Аннан соң бит инде без ничектер бүлеп карыйбыз бит әйберне. Ул вакытта дөнья бүленгән дин буенча. Исламнар, мусульманнар, христианнар. Менә монда Болгар хәл килеп җиткән ул. Шуңа күрә монда шартлар яхшы икән. Хәбәр җибәреп башка уку йортларында, мәдрәсәдәге галимнәр монда килгәннәр. Билем биргәннәр, вагазлаганнар һәм монда да катада үстергәннәр. Менә ул шундый хәрәкәт, менә Алтын Урда вакытын алып карасаң, Алтын Урданың үскән көчле вакыты гарәбиләр монда галимнәр алган. Һәм алар монда эшләгәннәр. Инде сугышлар башланып китте, тынычлык бетте, башка җиргә киткәннәр. Башка җирдә тагында ислам көчәеп киткән. Гыйлемнәре белән менә шундый, ягъни бу инде бердән арасап торса, Булгарда бу Сакси шәһәре Түбән Иделдә, анда Булгарлар яшәгәннәр, 3тән 1 шәһәрнең анда мәхәлләгә бүленгән бит. Анда суларда яшәгәннәр һәм менә безнең төбәктәге үзебезнең галимнәр үсеп чыгып китте. Икенче яктан инде алар фақат шушы ислам дөньясындагы башка дини үзәкләрнең ярдәме белән шуларда тиз өлгергәннәр, тиз үсеп җиткәннәр. Менә бу кооперация ике кичә булган. Югыйсә инде коммуникация чараларында юк кебек. Менә бер рух, менә шушы югары катлам вәкилләре, гыйлеми галимәләр үзара аралашып, шушы динне тарату буенча гаҗәп зур эш башкарганнар. Бик кызыклы мәсьәлә, чөнки хәзер мәсәлән ниндидер булса да коллектив бер хезмәтне эшләр өчен дөнья кадәр контрактлар, договорлар, аңлашулар кирәк, ниндидер булса дәүләтләрнең рөхсәтләре кирәк. Ул вакытларда кешеләр ниндидер булса да галимнең яшәвеннән бер-берсеннән белеп баралар. Чөнки һәм шул таралу белән кешеләр монда мәсәлән гыйлем алырга киләләр. Яисә башка бер җиргә барып, анда галим белән очрашалар. Әйтеп китим, ул да бик мөһим. Без менә хәзер без сөйләштек әле русча турында. Бу дәүләтчелек, бу дәүләт мөселман дәүләте. Анда ислам дәүләт дине. Шуңа күрә мондай әйберләрне әлбәттә мин уйлыйм инде аларга шартлатуларны дәүләт хакимнәре дә караганнар. Алар аны үзләренең бурычлары дип санаганнар. Гомумән дәүләт тарафыннан бу бик хупланылган һәм ярдәм ителгән бер өлкә инде булган. Менә ни өчен Казан ханлыгы җимерелгәч, безнең кинәт кенә укыту системасы җимерелеп китә. Чөнки мәдрәсәләр, вакыфлар шәһәрдә була. Анда Казанга түгел, башка шәһәрләрдә, шәһәрнең эчендә. Шәһәрләрне алалар да кирип, алар бит кирипслар. Анда фақат шушы башка дин вәкилләрен яшәгәннәр. Татарлар инде теге көндез карап йөргәннәр дә төнлә белән килмән бит инде ул. Килмәнне ябып куйганнар. Монда уже бөтен система җибәрелгән, авыл җирләренә күчәргә кирәк, анда авыл халкы ярлы. Яңадан торгызу өчен инде анда кирәк шул вакыфлар, вакыфлар юк. Кирәк бай кешеләр юк, сәүдәгәрләр. Алар ягъни бит менә шуңа күрә инде анда ул бит гыйлем системасы, дини система, билем системасы дәвамчылыкны тәэмин итә. Традициялар шуның аркылы бара, төбәйбер. Менә шуннан килеп чыккан проблемалар инде. Регресс. Аны бит әйтәләр, менә галимнар да, яңа галимнар, кемнәр өйрәнүчеләр инде
алар ничек менә ислам дәүләтләренең үсеш чоры була бит инде, бик каты үсеш чоры. Һәм ни өчен шундый үсеш булган дип бер менә бу сүзне дәвам итеп инде бер шундый теге пространство дип әйтәләр бит инде, ислам дөньясының галимнәр бер-берсенә йөргәннәр, анда гыйлем өчен башка җирләргә барып гыйлемнәр алганнар, андый теге ниндидер киртәләр булмаган бик. Шуңа күрә исламның менә шу алга китеше ислам дөньясының ул шушы әйбер белән дә бәйләнгән. Бәйле булган. Бер җирлектән икенче җирлеккә күчеп, русча әйткәндә свободное перемещение була инде. Менә шушы ислам дөньясы кысаларында. Һәм әйтергә кирәк, менә галимнәргә килгәндә инде, менә бу хәзер Сөлейман бин Дауд ас-Сахсини, ул инде хәзер безнең төрки галимнәрдән 12-нче гасыр уртасында булгач, иң борынгы сакланып калган мирас булып шутланыла инде. Аңа кадәр иде Махмуд аль-Булгариның Нахҗусил Фарадис дигән китабы. Шул чыккан иде. Алтын Урда чырайы. Һәм инде Юсуф Зөлейха бар беренчедән. Bir qasam abilar alып кайттылар инде. Тарьяк аль-Кабир. Тарьяк аль-Кабир. Кашафеддин Тарджи. Ягъни теге дарулар эшләү буенча фармацевтның хезмәте бар иде. Медицина буенча. Һәм инде менә бу китапны эшләгә кулъязманы алып кайткач, аның эченнән табыла тагын бер гарәпчә язылган шигырь. Менә бу көндә Болгар шигыреннән безгә ялгышмасам 5 шушындай чыганак билгеле. 5 чыганак. Бу шуңа күрә бу менә 5-нче берсе инде. Бу иң зурысы һәм иң мөһиме дип уйлыйм. Менә бу көндәге ислам җәмгыятенең көчәя барган исәп калсаң, бу шул зур горурлык безнең. Шул зур әһәмиятле хезмәт әле миңле якын киләчәктә галимнәребез аңа тиешле бәя бирәләр дип. Иң кызыгы шушы әсәрне табып, язып, чыгарып, кешеләргә һәм гыйльми дөньяга күрсәтә торган яңа нәсел галимнәребез җитеште. Менә монысы мөһим. Менә уйлап карасагыз, ул вакытта дәүләтнең ярдәме белән, теге бөек Болгар Идел Болгар дәүләтенең ярдәме белән, ул заманнарда мәдрәсәләр, мәктәпләр, мәчетләр төзелә. Ул бит анда галимнәр эшли башлый, бер система барлыкка килә. Кешеләр теге кичкенәдән гыйлем алалар, белем алалар, өйрәнәләр, аннан соң галим булалар, нинди булса дини юнәлештә яисә башка фәнни юнәлешләргә юнәлеп эшләп киләләр. Аннан соң бер Алтын Урда чоры барлыкка килә. Алтын Урда чорыннан соң Казан ханлыгы, Казан ханлыгыннан соң безнең бер ислам мәгариф системасы өчен бер авыр дәврне яшибез без. Яни миссионерлык дәвре дибез без, теге христиан миссионерлыгы дәврен яшәп киләбез. Аннан соң аның белән бергә инде бер торгызу мәсьәләсе бар. Күбрәк 19-нчы гасырның икенче өлешеннән башлап 20-нчы гасырның башына кадәр. Аннан соң Советлар чоры. Менә Советлар чорыннан соң 70 еллык бер мәгариф системасын барлыкка яшәтеп, ләкин үстерү мөмкинчелеге булмавына карамастан, менә әле хәзерге вакытта яңа нәсел галимнәребез җитешеп килә һәм инде алар шулар белән бергә гыйльми эшләрне укытучылар белән бергә башкара башлыйлар һәм бу минемчә бик шатлыклы мизгелләрнең берсе дип санавыбыз мөмкин. Шуны да әйтергә кирәк, бу миңа калса әле беренче генә шундый теге әсәрләр, алар тагын да бардыр әле. Ләкин алар теге махсус ниләрдә, коллекцияларда, теге әйтәләр бит частный шәхси коллекцияларда. Шәхси коллекцияларда. Китапханәләрдә кайдыр чак. Алар белән бик теге кемнәрнең борынгы кулъязмалары, ул бит инде бик кыйммәтле әйбер хәзерге көндә. Һәм аны кеше аңлады, һәм бик бүлешәсләре килми. Шуңа күрә аннан гына түгел, ул шул чиракта мәсәлән, менә Илдус Кудусовичның әйтүе белән дә бергә
Фәннәр академиясендә эшләүче егетләр, Илдус абыйның укучылары шактый дөньяның төрле җирләрендә гизәләр. Төрле галимнәр белән дәвамлы даими рәвештә элемтәдә булып торалар. Мәсәлән, Төркиядә, Стамбулда Сөлеймани китапханәсе бар. Хәзерге вакытта иң борынгы әсәрләрнең берсе. Мисырда Александрия, Искәндәрия китапханәсе бар. Ансыда бик борынгы әсәрләр, шактый күп әсәрләр чит илгә китте. Чит илдә яшәгән кешеләрнең коллекцияләре булып китапханәләргә бирелде. Авропада, Франциядә шактый күп, Алман илендә шактый гына күп китапханәләрдә андый әсәрләр бар мәсәлән. Бер елы без кызыклы вакыйгалардан берсе, без Төркиядә булганда бер консерватория профессоры белән таныштык һәм аның профессорлык хезмәте шуның турында иде. Ул диде, мин Германиядә, Алман илендә икенче дөнья сугышы вакытында анда әсир булган татар төрки халыкларының мираслары, төрле этнографик мираслары, җырлар, бәйтләр һәм башкаларны алманлар ул кешеләрне чакырып төрле пластинкаларга яздыртканнар. Һәм шул җырларны чыгарды. Без аларны тыңлаганда, мәсәлән, ул тыңлый һәм әйтә, бу төрекчә түгел. Ул күбрәк татарча, нишанда пентатоника. Ягъни ул вакыттагы пентатоника татар Идел Урал бүлегендә яшәүче татар халыкларына хас булган бер музыкаль ысуллар. Шуларны, мәсәлән, шул мирасларда әле, мәсәлән, күбесе тупланып бастырылмады, яисә алар турында җитди бер тикшеренү эшләре эшләнмәде. Аларда барлык зур коллекцияларда барлыкка килә. Кешеләрнең төрле яклардан хәзерге вакытта яшь буын галимнәрнең дөньяга ачылулары һәм шул элемтәләр белән иске фәнни эшләрне таба алу, ул мирасларны торгыза алу безнең өчен бик зур байлык. Ни өчен дигәндә, без хәзерге вакытта гыйльми эшләрне эшләгәндә һавадан башламыйбыз. Теге асылып торган бер балконда басып сөйләмибез. Чөнки бездән алданрак килгән җитди бер нәселләребезнең, ата-бабаларыбызның бер мираслары бар. Никадәр борынгыга китә алсак, ул кадәр безнең гыйльми бинабызның фундаменты зуррак булачак. Төркиядә, мәсәлән, шактый күп тур галимнәрнең әйткән сүзләре бар. Әгәр дә, мәсәлән, теге сәүдәгәрлек мирасы күбрәк Төркия һәм Азәрбайҗан тарафларында булса, төрки халыкларының интеллектуаль мирасы Идел Урал җирлегендә дип әйткән сүзләре бар. Чөнки бу якка караганда, мәсәлән, әлеге вакытта да шактый күп галимнәр үзләренең тикшеренүләрен Идел Уралда яшәүче галимнәрнең эшләре белән башкарып җибәрәләр. Аннары күп кенә проблематикалар да бит безнең мирасыбызда булган проблемалар күтәрелгән. Әйтәләр бит инде, тарих ул үзенә күрә бер спираль формасында. Шуңа күрә анда күтәрелгән проблемалар алар хәзерге вакытта да актуаль, и ул безнең өчен бер мисал булып тора. Теге карарга, аннан үрнәк алып эшләргә. Менә бу бәлки Илдус Куддусович мине төзәтер. Миңа калса бер шушы безнең мирасыбызның әлеге көндә бер 10% да өйрәнелмәгән һәм дә кертелмәгән халыкка чыгарылмаган дип әйтергә буладыр, мөгаен. Менә бит инде ул вакытта әле китапны бастырмаганнар дип әйтергә, китап бастыру юк. Кешеләр Кулдан язганнар ие. Аллаһ ризалыгы өчен. Коръәндә күчергәннәр, башка текстларда күчергәннәр. Шулай итеп, теге бер энтузиазм белән эшләгәннәр. Менә минем тагын бер шушы дини мәдәни автономия турында әйтәсе килә инде. Чөнки без никтер мөселман җәмгыяте аны мәчеттә караганда шундый күренеп тора, аны аңлап бетерү җитмәй безгә. Менә хәзер оешты Болгар Ислам академиясе. Фактически, менә шушы дини мәдәни автономияның укыту системасында иң бийек ноктасы институт пайда булды. Анда хәзер бүгенге көндә 3 юнәлештә докторлык диссертацияләр яза башладылар. Ул шундый матур күренеш.
Ягъни әйтәсе килә, менә тагын бер 5-6 ел үтсә, Казандагы академик институтларда ислам динен өйрәнүче галимнәрнең саны белән менә шушы Болгар ислам академиясын тәмамлаган докторларның саны bir дәрәҗәгә җитәчәк. Ягъни бездә дә гыйлемләр катламы барлыкка килеп, алар да киләчәктә шушы 100-200 ел элек иҗат иткән дин әһелләренең хезмәтләрен яңа баштан өйрәнеп, аны фәнни һәм инде дини даирәләрдә таратыр дигән өмет бар. Һәм менә шушы дини-мәдәни автономия дип сөйләгәндә, мин инде бүгенге очрашуга хәзерләнеп, карап чыктым безнең Казан шул Болгар ислам академиясының тагын Казан ислам университетының һәм институтының шулай бит сайтларын. Һәм нәрсәгә игътибар иттем? Ну, шулай тиештә инде ул беренче чиратта эшләнәлә уку өчен пособиялар, дәреслекләр. Ну, күбесе рус телендә булсын. Ләкин менә һәм инде безнең галимнәрнең дә хезмәтләре я русча, я татарча, күбесе русча инде тәрҗемә ителә. Ә бит менә гарәп имласы аны кулланырга кирәк. Коръәнне укыганда, хадисларны укыганда һәм чит ил галимнәренең хезмәтләрен укыганда гына түгел бит инде үзебезнең дә менә мирасыбызда чыккан бит инде алар басылган. Ягъни студентлар бит инде магистрантлар шул текстларны укып, русча, татарчаны укып түгел, тәрҗемәләрне эшләргә оригиналдан укырга тиешләр дип уйлыйм инде. Һәм менә бу яктан караганда анда таптым, очраттым инде мин Галимҗан Барудиның сөйләм мәсьәләләрен Реза Сафиуллина ансы бастырып чыгарган икән, туплап барсында дигәндәй. Менә миңа калса, ничектер теге уку процессы ул шундый төп әйбер булу мөмкин дә. Төп әйбер яхшы квалификациялы студентларны хәзерләп чыгару, чөнки киләчәк алар кулында. Алар барып эшләячәкләр, алар белем бирәчәкләр. Менә шушы яктан да ничектер үзебезнең мирасыбызны, менә Болгар ислам академиясы шул Галимҗан Барудины чыгарганнан соң инде Мәрҗәйнең юбилее уңаеннан Мустафа Әхбәрне оригиналда бастырып чыгарган бик күп батыр күренешләр. Менә шул юнәлештә ничектер дәвам итәсе иде. Шул безнең шушы дини-мәдәни автономияның юнәлешендә һәм татар теле, һәм рус теле, шулай гарәп имласындагы безнең мирасыбызда лаеклы урынны алып торсын иде дигән менә теләкне җиткерәсе килә киңәшмәгәчелеккә дә инде җитәкчелеккә дип әйтәсе. Монда бит менә шуның барлыкта да менә шул бер яктан ул кемдер әйтергә мөмкин бик зур үзгәреш түгел, әмма шул безнең телебезнең графикасын үзгәртү, мәсәлән, без гарәп язуыннан күчү, ул бит инде безнең халкыбызның дин турындагы динне әлбәттә диннән ерак итте. Әмма шул хәтле гасырлар дәвамында җыелган дини галимнәр мирасы булсын, мәдәни мирас булсын, ул бик каты ерак итте. Һәм монда минемчә төзәтерсез, бары тик менә бердән-бер аны чишү усулы, ул менә шул я инде ничектер җәмгыятьтә бер система төзү, гомумән менә шул гарәп графикасын кире кайтыру, шул искимләләргә өйрәнү. Монда рулда әле шикле бер бөтен кеше әле киттем искимләне өйрәнергә дип әле бармас. Я инде нәкъ менә шул мирасны инде тәрҗемә итү, күчерү хәзерге татар әдәби теленә, хәзерге татар сөйләм рус теленә мәсәлән шул. Иң кызыклы мәсьәләләрдән берсе дә шул. Әгәр дә менә без гарәп имласыннан иске имланы өйрәнү белән бергә, ярагаю белән бергә, без бит мәсәлән ул вакыт хәтта 20нчы гасырның башында бастырылган газеталарында карый алмыйбыз. Анда кызыклы хәбәрләр бар, мәсәлән, теге ниндидер булса кызыклы вакыйгалар яктыртыла. 100 ел элек кешеләр нәрсә турында язган дип бер сорауны барлыкка китерү белән без аны да карый алмыйбыз. Гомумән аларны уку безнең өчен авыр була башлый. Монысы беренчесе. Кызык мәсьәләләрдән берсе дә шул, без теге үзебезнең укыту системасын караганда һәм мирасыбызны ниткәндә, ничек бәяләгәндә, теге Абдунасыр Курсавиның шул мәшһүр әсәрендә, Ал-Иршат ил-Ибад әсәрендә бик кызыклы фикер бар. Абдунасыр Курсави әйтә:
ул теге әзрәк әдәби формасында 18-нче гасыр, 18-нче 19 башы. Абдунасир Курсавиның шундый кызыклы сүзе бар, ул әйтә: ислам гыйлемендә тақлид һәм иҗтихадның ниндидер булса да даими рәвештә бер конкуренциясы кебек инде. Тақлид ишекләренең ябылуы белән ачылуы белән бергә һәм иҗтихад ишекләренең ябылуы секундыннан башлап dini гыйлемнең укытуы юкка чыгачак диде. Ягъни һәрбер кеше ниндидер булса да мәсьәлә барлыкка килү белән аның турында сорау сорарга тиеш. Ни өчен бу шулай? Ничек булай барлыкка килде? Иҗтихад белән шул кылар. Менә шул юнәлештән даим китергә. Бу да безнең ата-бабаларыбызның гырыф-гадәтеннән килгән мәсьәлә. Ягъни теге бу безнең ислам динimiz, бу безнең ислам динimiz дип әйтә алмыйбыз. Әмма дә ләкин үзебезнең теге традицион гадәти İslam felsefemiz менә бу юнәлештән дәвам итә. Шуңа күрә кешеләр, күбрәк безнең галимнәребез бер кашан да ниндидер булса да теге тақлид юнәлешле фәнни хезмәтләрен барлыкка китермәде. Һәр очракта кеше уйланырга тиеш. Ни өчен бу булай? Нинди сәбәптән? Һәм бу юнәлештәге алынган гыйлем белән бергә кешенең тәрбиясе дә үзгәрә бара. Yani bu bik yukarı intellektual hizmet diyen sözge kile. Diyen sözge kile. Şuna göre mesela bu yönelişlerde sufişilikte şaktı zor rol oynay başlar. Çünkü kişiler özlerinin ustazlarının bilim ala başlar. Mene kızıklı vakıgalardan birisi. Elbette bizning okutu merkezlerimizin birisi olan Muhammediye medresesi. Muhammediye medresesi 19-cı asırın sonlarına 1882'lerge taba aşıla Galimcan Barudi'nin ciddi bir hizmeti bilen zaman uzuğu bilen yana bina aşılaşak. Яңа бинаның таш кую вакыйгасына Галимҗан Баруди үзенең укытучысын чакыра. Зәйнулла Расули. Зәйнулла Ишанны чакыра. Ни өчен мөһим? Аның үзе өчен кирәк, чөнки бу. Үзенең остазына күрсәтергә менә гыйлем дәвам итә дип. Мөхәммәдия мәдрәсәсе бер яктан караганда мәдрәсә укыту мәркәзе генә түгел. Шул гышракта мәсәлән бик шактый күп дини газеталарның бастырылган җире. Хәзерге без үзебезнең элитабыз буларак күргән шәхесләребезнең укыган, соңнан укыткан җире. Безнеке генә түгел. Телгә тагын кайтып калабыз, әйме? Менә безнең бит инде дини мирасыбыз, ул гарәп графикасында хәзерге вакытта. Әгәр дә карасак, кайберләре гарәп телендә. Шуңа күрә менә проблемаларның берсе менә шушы мирасыбызны өйрәнүдә ул менә монда Илдус Кудусович әйтте, белгечләр мәсьәләсе, белгечләр әзерләнү һәм инде шушы телне ул бит әле аны тәрҗемә итү генә түгел. Чөнки менә шушы аны тирәнрәк карарга була. Ничек? Менә бу әсәрләрдә анда бит теге русча әйткәндә культурный кодта салына. Ул чоры заманының үзенчәлекләре шулай ук. Шул мәсьәләне дә белергә кирәк, чөнки кайбер вакытта менә соңгы елларда ул теге бик популярлык таныла башлады, тотып тәрҗемә итәләр дә, менә шушындый фикерле булган, менә шушындый тамга куя башлыйлар, ярлык суга башлыйлар. Ул шулай дөрес түгел, чөнки һәрбер әсәрнең үз вакытының, үзенең ничек дип әйтергә, рухы бар. Чөнки менә әгәр дә Тукай шигырьләрен алсак, ул бер яктан татар телендә язылган, икенче яктан әгәр дә аны турыдан-туры транслитерация ясап тәрҗемә итеп чыгарсаң, аны монда 40% татар да аңламыйчак ул шигырьне.
Шуңа күрә шул теге специалистлар әзерләнү буенча 40% бик оптимистик мин. 40% әле мин Татар әдәби теле шундый булган. Татар әдәби теле бөтен зыялы кеше аны белгән. Теге әйтәләр бит хәзер Тукай телендә сөйләшә башласаң кем белән сөйләшәсең диләр. Ул беренче яктан кара, икенче яктан mesela Тукайның төрле шигырьләре бар. Теге әдәбият максатлы язылган шигырьләре да бар. Заманында кеше бит ничек булса да теге финанс чыганак та кирәк. Ул вакытларда мәсәлән төрле сәүдәгәрләр арасында кызыклы теге проблемалар яшәй. Мәсәлән, һәрбер кеше үзенең нидә бер медиа җитештерү өчен киләдер Тукайга, һәм Тукай аның турында шундый теге промо шигырь яза иде. Шуның белән шундый финанс чыганаклар да барлыкка килә мәсәлән. Һәм монда сүз әлбәттә бик бу теманы әле бик тагын күп сөйләшергә, күп аның турында аралашырга мөмкин. Минемчә бу тапшыру вакытында бар бик күп мөһим мәсьәләләр турында сөйләштек. Әлбәттә инде бу безнең татар дин галимнәренең мирасы кайтарылуы, торгызылуы турында менә мәсәлән Илис Кудусович тагын бер китабында бар, Ризан Фахретдинның китабымы? Бу китапны махсап килдем. Моны интернетта Фахретдин 1924 елда Гөләмәләр шурасы кушуы буенча яза Совет елларында. Мөфти булган чагы бит. Үзенә юаныч итеп яза. Һәм менә бу китапны Булгар Ислам академиясе чыгарган. Ул инде Уфадагы татар галимнәре белән хезмәттәшлек итеп, Казан университетындагы фәнни китапханә эшләүчеләр белән бергә хезмәттәшлек итеп чыгарган. Менә ул классика. Безгә ничектер менә шушы югары дәрәҗәдә сөйләде. Ягъни аның оригиналы бар. Моның татарча транслитерациясе бар, кириллица эшләнгән. Һәм азаттан урысчасын биргәннәр инде алар ул үзе тәрҗемә иткән булган урысчага. Ягъни монда өчесе дә бар. Менә шушындый форматта, шушын һәм инде комментарийлар белән, гыйльми комментарийлар белән, чөнки барыбер аңлатырга кирәк күп кенә әйберләрне. Икеле аңларга да җиңел булып китә. Аңларга бөтен сүрәләрне күрсәтеп эшләп барсак бик яхшы булыр. Менә бу Булгар Ислам академиясе бу тәрҗемә бирде безгә. Һәм шуның ничектер алга таба дәвам итәсе, универсаль иттереп, һәр кеше китапны алгач, ул урыс татарча белмәсә инде русчасын укысын, татар кешесенең туган телендә укысын, инде дин белгечләр, профессионаллар үзләрен тагын ачып чагыштырып карарга мөмкиннәр, дөрес тәрҗемә ителгәнме, ничек әйткән икән бу оригиналда үз фикерен дип. Бу бит шундый мөһим әйберләр, шундый мөмкинлекләр бирә торган. Без әле шундый команда кемнәр кирпит алмыйбыз менә сөйләшә утырабыз һәм тапшырып битеп килә. Төп мәсьәлә бит бу көндә менә аларны чыгару мәсьәләсе. Без инде булай чыгару бик табуы, алар бөтен табылмагандыр. Аларның бу көндә әйтәсе килә инде төп өлеше җыелган. Чөнки инде искиләр сүтелеп бетте. Ләкин барыбер кемнәрдә калып, бары китереп бирәләр, кемнәр саталар менә әйттегез бит әле, бәхәс бар аның. Сатып алалар төрлечә бара. Менә бит бу көндә аны барыбер идеал сакласаң да кара кагазны ашый. Шуңа күрә бу көндә Татарстанда безнең бит инде Россия күләмендә иң зур гарәп язулы кулъязмалар, анда 10 меңнән артыгалар. Казан Федераль университетының фәнни китапханәсендә. Ул зур горурлык республика өчен. Һәм безнең өчен дә бик зур горурлык. Икенчесе инде 5 меңнән артыгы ансаның тел әдәбият һәм сәнгать институтының мирасханәсендә. Менә өченчесе аның инде безнең милли китапханәнең кулъязмалар бүлегендә. Менә аның туплануы да шулай тормыш белән бара. Әйтик инде теге җимерә торатларны җимерү буенча юкка чыгару буенча программа хисабында менә теге татар искиртлардан бик күп вәдә җыйып алдылар. Төп фонды милли китапханәдәге кулъязмалар шуннан җыелган. Кулсариф мәчетен сөкеп чыкканнары шул вакытта Татарстаннан бөтен ил күләменнән килгән кешеләр үзләренең әдбиләре, бабалары төситеп саклаган китапларны, кулъязмаларны алып килеп бүләк итә башладылар. Һәм менә шушы хезмәтләрне дә Марсель Абый Әхмәтҗанов җитәкчелегендәге группа аралап, сайлап алып, аны мирасханәгә, китапханәгә һәм инде башка
шул мәчеткә үзенең китапханәсенә дә урнаштыра барды. Ягъни менә шушындый вакыйгалар барыбер инде шиярга мөмкинлек бирә. Хәзер минем белүемчә Тел әдәбият һәм сәнгать институты оештыра экспедициялар. Алар инде үзләре маршрутларын билгеләп, андагы мәчетләргә мөрәҗәгать итеп, аларда бихисап күп җыелган төбәкләрдәге китаплар. Алдан шунда барып инде өйрәнеп, анда аның тасвирламасын эшләп, бер кыйммәтләрен алып кайтып, бер шундагы уку өчен калдырып, шушы кыяфәттә дә бу көндә ул чыганакларны җыю бара, һәм ул бик яхшы әйбер. Икенче эш, менә хәзер бит инде сканердан алып, аларны мәсәлән Казан университетының китапханәсенә куя башлады интернетка, нәкъ шушыны эшли әдәбият, тарих, әдәбият, тел һәм сәнгать институты сайтка. Менә ул шул хәтле кирәк әйбер. Әле бу әйберләр кайчан чыгып бетә, без әйткән вариантта. Аларны инде теләгән кеше шәкертләр безнең күбе булар. Менә шуннан кирәп, кирәкләрне укып, эшләү өчен шундый интернетны файдалану юнәлешендә дә хәрәкәт башланды. Ул бик позитив һәм сөенечле күренеш бетәсе килә. Бик тә кирәкле әйбер дөресен әйткәндә, чөнки мәсәлән галимнәр төрле дөньяның төрле почмакларында төрле мәсьәләләрне кайгыртып, үзләренең фәнни эшләрен башкарырга тырышалар. Әмма дә ләкин төп чыганакларга барып җитә алмау, бер яктан бу бик бер яктан караганда чыннан бик бәягә, җитди бер бәягә төшергән әйбер. Икенче яктан әле барып җитә аласың, барып җитә алмыйсың, аны хәзерге технологияларга карап, аларны уку белү, аларны кара алу, ул үзенә карата аерым бер зур мөмкинчелек ачып җибәрә. Әлхәмдүлилләх. Монда сүз дә юк, әлбәттә, менә аларны саклап калу гына, аларны өйрәнү генә түгел, үзебез дә инде менә аларның варислары итеп хис итеп, хәзерге заманда да менә шул Болгар Ислам академиясе һәм башка безнең белем бирү мәркәзләре белән берлектә шундый дәрәҗәдәге Димә, монда минемчә менә инде Илсур әфәнде әйтеп киткән иде, гомумән ислам безнең Идел Урал җирлегендә үсеп чыккан дип әйтик, дини галимнәребез дәрәҗәсенә чыгару, ул бик мөһим бурычыбыз, һәм инде шулай ук халыкара дәрәҗәдә шул минемчә татар дин галимнәренең формалашкан татар дин галимнәренең мәктәбен дәвам иттерү һәм гомумән минемчә монда бик бер дә кимсетү түгел, чөнки халыкара дәрәҗәдә шәригать галимнәре арасында татар галимнәре иң югары урыннарын алып саклап торганнар һәм инде иншалла минемчә инде бу тапшыру да шундый үмиттә калабыз. Безнең тамашачылар өчен дә гомумән безнең дин галимнәренең мирасы нинди бар икән, нәрсә өйрәнеп була икән, нәрсә инде тәрҗемә ителгән, әлбәттә инде мәсәлән бәлки кайбер кешеләр инде әле тәрҗемә ителгәннәрен дә өйрәнергә була. Менә бу китаплар нигезендә диссертациялар язарга була. Иншалла Аллаһ Тәгалә һәрберебезне инде менә шул күтәренке яңа бер үрләргә җитү вакыйгаларын күрергә һәрберебезгә шаһид булырга насип итсен. Һәм инде хөрмәтле тамашачыларга да инде әлеге чыгарылышны караган өчен зур рәхмәт. Һәм инде Фарук подкастының киләсе тапшыруларда сезне күрергә бик шат булырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһ. Elhamdülillah, rahmet olsun. Elhamdülillah. Можно долгий разгон был просто. И только нам брали как раз, да? Долгий разгон. Элхамдулилlah. Сразу наказал за то, что мы же